Исәнмесез, Шоу телеканалында яңалыклар чыгарылышы сезнең белән Рузил Мингалимов. Алга таба бүгенге төп темалар хакында. Шәхси йорт төзер өчен акча түләгәннәр, үзләре арендага алынган фатирда яшиләр. Алданган шәһәрдәшләр белән Гүзәл Шихапова очрашты. Дүрт аяклы дусты хәрәкәтләнә башларга ярдәм иткән. Шоулда сукыр кешене йөртүче булган бердән-бер кеше яши. Комсомол безне бары тик яхшылыкка гына өйрәтте. Шәһәрдәшләр шулай ди. Энергетик мәдәният сараендагылар оешма туган көнне билгеләп үтте. Бәйрәмдә элекке комсомоллар белән Ләйсән Ханова очрашты. Киләсе атнадан көзге каникуллар. Ялларны ничек итеп файдалы һәм күңелле үткәрергә хәбәрчебез билде. Дустым алып килде. Миңа монда бик ошый. Татар эстрадасы йолдызлары халыкка якыная. Күңел радиосы шәһәрдәшләр һәм кунаклар өчен татарча дискотека оештырды. Шәһәрдәшләр Альянс строй проекты оешмасына шәхси йорт салыр өчен акча түләгән, әмма үзләре һаман да арендага алынган фатирларда яши. Кемдер төзүче оешмага миллионнан артык, кемдер 2 миллион сум акча түләгән. Килешү буенча алар берничә ай бу йортларда торырга тиеш булса да, җир участогында нигез ташлары гына салынган. Ә бер кишәрлектә бөтенләй биек үләннәр үсеп утыра. Алданган шәһәрдәшләр җинаять эше кузгатуны таләп итә. Алар белән хәбәрчебез очрашты. Он говорит, возьмите лопату и выкопайте. Мы выкопали, вот сейчас посмотрим. Там просто нет вообще фундамента. Йортлар төзү белән шөгыльләнүче оешма эшчеләрне дә алдаган, хезмәт хакларын түләмәгән. Аларга фундаментны күз алдары өчен генә ясарга кушкан. Моның белән килешмәгән төзүчеләр эшләрен ташлап китә. Нәкъ менә алар булачак йорт хуҗаларына барысын да сөйләп бирә. Забродиннарның йорт нигезен салганда Альянс строй проект директоры бер якка бөтенләй фундамент салдырмаган. Мартта төзегән килешү буенча гаилә июнь аенда өй туе уздырырга тиеш була. Әмма 1,2 миллион сум акчаны алгач, эшмәкәр элемтәгә керми башлый. Ә гаилә арендага алынган фатирда яши бирә. После того, как мы отдали деньги, акча түләгәч бөтенләй төзүми башладылар. Биредәге һәр кирпич күз яше һәм ялынулар аша куелган. Эшләр 1,2 миллион сумга башкарылмаган. Бәйсез экспертлар тикшерү уздырды. Алар эшчеләрнең хезмәт хакы, төзелеш материаллары белән бергә киткән чыгымнарны 600 мең сум дип бәяләде. Забродиннар йорт төзүче оешманы недвижимость Заками исемле күчемсез милек агентлыгыннан таптык ди. Без оешма директоры белән элемтәгә кердек. Ул исә Альянс строй проект белән хезмәттәшлек итүдән баш тарттык. Клиентларга да аннан ерак торырга киңәш иттек дип аңлатты. У них нет было готовых объектов. Аларның әзер объектлары да юк иде. Без документлар белән танышырга теләдек. Онда да проблемалар барлыгы ачыкланды. Алар яңа оешма рәсмиләштергәннәр. Сергей Иутинның суд приставларыннан күп санлы бурычлары бар иде. Ул шәхси эшмәкәр буларак солымнар да түләмәгән. Солым түләмәгән кеше клиентларны да алдый. Икенче зыян күрүче Олы Шилнәдәге участогында 2 катлы йорт салырга хыяллана. 2 августта алар инде яңа йортта яшәргә тиеш була. Юллар начар булу сәбәпле без бу участокка үтә алмадык. Шәһәрдәшебез үзен күрсәтмәүләрен үтенде. дом строился со всеми отклонениями от проекта. Йорт проект нигезендә төзелмәде диярлек. Күп санлы җитешсезлекләр бар иде. Проектны кулга бирүче булмады. Шуңа гел күзәтеп тордым. Этаж ярымын салгач, яңадан сүтәргә туры килде. Мин бу өлкәдә белгеч түгел, әмма стеналар дулкын сыман иде. Бу күрәләтә алдау бит. Эшмәкәр Иютин Сергей элемтәгә керми, үзләренең клиентларын телефоннарында кара исемлеккә керткән. 2 номердан шалтыратсаң, я телефоны тотмый, я вакытым юк, соңрак шалтыратам дип белдерә. Ә хуҗалар кыш җитсә төзелә башлаган йорт ишелер дип борчыла. У меня дом стоит. Минем йортның 2 каты төзелгән, түбәсе юк. 7 тонналы монолит. Әгәр кар яуса, йорт таралып китәчәк. Ә менә 3нче зыян күрүчегә йорт ишелә дип борчыласы юк. 2 катлы йорт урынында кеше буе чүп үләне үсә. Килешү һәм актлар буенча биредә төзелүче мәйдан койма белән уратып алынган булырга тиеш. Ә участокта 2 катлы йорт инде төзелеп беткән булырга тиеш. У меня все этим занималась жена, она... Бу эшләр белән минем тормыш иптәшем шөгыльләнде. Соңгы тапкыр 26 сентябрьдә сөйләшкәннәр. Ул бер ай эчендә сорауны хәл итәргә вәгъдә иткән. Без Башкортстандагы фатирны саттык. Хәзер нәрсә эшләргә дә белмибез. Бу җирне сатуга куйсак та, алырлармы юкмы билгесез. Бар өметебез хукук сакчыларында. Зыян күрүчеләр бер-берсен эзләп табып берләшкәннәр, Үзәк районының эчке эшләр бүлегенә гаризада язганнар. Әмма анда җинаять эше кузгатудан баш тартканнар. Бу атнада гына без урыныннан кузгалды дип сөенә шәһәрдәшләр. Прокуратура эчке эшләр бүлегенә тикшерү үткәрергә хат җибәргән. В этом случае материал... Бу очракта материалны полиция бүлегендә 144 маддә буенча тикшерү уздырсыннар өчен җибәрдек. Җинаять составы бармы юкмы икән ачыкларга кирәк. Тикшерү барышында бу сораулар хәл ителер дип уйлыйм.
Ноябрьдә шәһәрдәшләр эше буенча гражданнар суды булачак, уларда мошенник ачышлы уйнавын дәвам итә. Ул офисын башка җирдә арендалый, кәрәзле телефонына шалтыраткач, абонент линияда түгел дип җавап бирделәр. Эш телефоны буенча автомат оператор линияда калыгыз дип сәламли, әмма озак гудоклардан соң телефон янына килүче булмады. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Электрон янчыктан урлашу очраклары арта. Махсус программалар ярдәмендә мошенниклар акчаны җиңел урлый. Сума кайчакта 100 меңгә кадәр җитә. Караклар курбаны булмас өчен нишләргә? Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Чаллыда мобиль банклардан урлашу очракларының быел гына да 300 очрагы теркәлгән. Корбаннар саны арта, очракларның берсе дә ачыкланмаган. Мошенниклар интернет челтәрендә эреп югалгандай була. Чаллыда бу җинаятләрнең берсе дә ачылмады. Акча башка төбәкләргә дә китәргә мөмкин. Аларда мошенникларның тоту очраклары булды. Күп очракта мобиль банк хезмәтеннән файдалану өчен банк счетында картаның пин-кодында парольны да кертү кирәкми. Мошенниклар өчен бу җиңел табыш. Махсус программа телефонга берничә усул белән кертелә. Куркынычсызлык кагыйдәләре сакланмаган сайтларга мобиль интернет аша кергән очракта вирусны бик җиңел эләктереп була. Программа, которая не загружает с 90 сайтов, так с 90 программой. Программа банк тарафыннан җибәрелгән SMS-ларны уку мөмкинлеген бетерә. Бу сез операцияны башкарсын өчен эшләнә. Башка режимда үзләре банк белән сөйләшә. Сез исә бу хакта белмисез. Акча югалу мобиль банк кушымтасын урнаштыручы гаибе. Банк моның өчен җавап тотмый. Мобильный банк это... Мобиль банк ул клиент куллана торган акча янчыгы кебек. Акчалар югалгач эзләү башлана. Әлбәттә акчалар автомат рәвештә кайтмый. Һәм беркемдә нәрсә булганын аңламый. Үзеңне сакларга мөмкин. Иң уңайлы юл вируска каршылык кую. Һәм банк хезмәтеннән үзеңә мобиль банкны көйләргә мөмкин. Акча күчерү чарасына шикләү куярга кирәк. Мәсәлән, бер көнгә 3000гә кадәр салдырырга. Мондый очракта акчаның югалганын белү уңайлырак. Мошенникларга каршы иң үтемле корал игътибарлы һәм сак булу, дип кисәтә хукук сакчылары. Илсия Валюлина, Ксения Антонова, яңалыклар. Татьяна Карпова Чаллыда суқыр кешене йөртүче эте булган бердән-бер кеше. Мондый ярдәмчене күзе күрмәүче һәр кеше бушлай алу хукукына ия. Этне асрау өчен елына 20 мең сум акча бүленә. Ялгыз инвалидка мондый этне карап тору җиңел түгел. Шуңа күрә дә эт алырга теләүчеләр бик аз. Татьяна Карпованың күзләре күптәннән күрми. 11 ел заводта эшләү, аннары беренче төркем инвалидлык. Шәһәрдәш 45 яшендә Брайль алфавиты буенча укый башлаган. Хәзер җирлектә мөстәкыйль ориентлашырга өйрәнә. Телефон һәм навигатордан иркен файдалана. Компьютер серләренә төшенү теләге дә зур. Тик әлегә аны сатып алу өчен мөмкинлеге генә юк. Дарыны исә ул 9 ел элек Мәскәүгә барып алган. Шуннан бирле Татьяна Карпованың тормышы бөтенләй үзгәргән. Она мне очень помогла. Эт миңа бик нык ярдәм итте. Юк, мине куәдер алып баруда түгел. Этем булгач мин хәрәкәтләнә башладым. Дөресен әйтим, без кибетләргә кермәскә тырышабыз, чөнки кешеләрнең күбесе безне аңламый. Без кешеләрнең реакциясын үз күзләребез белән күрергә булдык. Бергәләп якында гына урнашкан азык-төлек кибетенә бардык. Тик сакчылар безне эшкә үткәрмәде. Гәрчә эткә муенчак кигрелгән һәм ул бәйләнгән булса да. Есть детьми, люди... Кибеткә балалар белән керүчеләр бар, алар этләрдән курка. Өлкәннәр дә бик яратып бетерми. Бу инде безнең фикер, кибеткә эт белән кергә ярамый. Ә инде ике күзе дә күрмәүче шәһәрдәш кибеткә ни рәвешле кергә, ризык алырга тиеш, бусы беркемне дә борчымый. Шуңа күрә Татьяна Карпова үзен таныган кичкенә кибетләргә генә йөрергә тырыша. Шәһәрдә юнәлеш бирүче җыелмалар да җитмәде шәһәрдәш. Сукырлар нигездә таякларын тротуар читенә төрткәләп, бордюрлар буенча йөри. Җәмәгать транспорты да инвалидлар өчен түгел. Никогда не езжу в общественном транспорте, там вообще даже, я думаю, что и не запустят, потому что, видите, и крупная собака. Зур этне күргәч, кемдер балалары өчен курка, кемдер үзе хайваннарны өнәми. Югыйсә дара сукыр кешеләрне йөртү өчен махсус өйрәтелгән эт. Бу хакта документы да бар. Тик кешеләр күп очракта моны аңларга теләми. Татьяна Карпова дардан башка яши алмаячак. Инде 9 ел шәһәрдәш өчен иң ышанычлы иптәш ул. Лейсан Ханова, Римма Алексеева, Орет Закиров, яңалыклар. Булдырылганча ярдәм итәбез. Көн сайын безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына күп сонлы хәбәрләр кабул ителә. Төрле яшьтәге, төрле һөнәр ияләре шалтырата. Арада пенсионерлар шактый. Еш кына проблемалар кыска вакыт эчендә хәл ителә. Түрәләр халык сорауларына битарафлык күрсәтмәсә, аларның күбесен журналистлар ярдәменнән башка да хәл итеп булыр иде. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Алло, здравствуйте, горячая линия ЧЛ ТВ. Вас слушает Гузель Хабибуллина.
Шолы ТВ телеканалының Койнар Илемтә телефонына нигездә җаваплы органнар битарафлыгына юлыгучылар шылтырата. Проблемалар еш кына торак коммуналь хуҗалыкка һәм юллар торышына кагыла. Көненә 2 дистәләп хәбәр кабул ителә. Көненә 10-15 якын шылтырату без кабул итәбез. Һәрбер мөрәҗәгатькә җавап бирергә тырышабыз. Кемнеңдер түбәсеннән суга, кемнеңдер йортында җыштырмыйлар, кемнеңдер тәрәзә төпләрендә мусор өелеп тора. Без бер шалтыратуны да, бер мөрәҗәгатне дә игътибарсыз калдырмаска тырышабыз һәм бергәләшеп ул проблеманы чишәргә тырышабыз. Әлбәттә, аеруча куанычлы без үзебезнең хезмәтебезнең нәтиҗәләрен күргәндә. Һәм менә ул нәтиҗәләрнең кайберләре 36 һәм 37 комплексларда Раскольников урамы буенча җәяүле кишүләрне алык. Бу яңа микрорайон йортларны төзегәннәр, әмма юллар салуны ахырына кадәр җиткергә онытканнар. Бирдә җәяүле кишүләре әле күптән түгел генә барлыкка килде. Юлны арткылы чыгарга, коляска белән булсын, балалар белән булсын, бик авыр иде, куркыныч иде. Без инде мөрәҗәгать иттек. Койнар Илемтәгә телевидениедә. Алар безгә ярдәм иттеләр. Инде менә хәзер үзегез күреп торасыз. Зебра булгач, шоферлар туктыйлар. Лисасах юллары проблемасы күп кенә мәгълүмат чараларында яктыртылды. Быел җәй ниһаять биредә төкләндерү эшләре башланды. Такси сюда не хотела ехать. Монда такси да килмәйде. Нигездә бакчалар өлкәннәрнеке. Аларга монда килеп йөрү бик читен булды. Хәзер Лисасах юллары буенча автобусларда йөри, таксиларда. И свои машины, и государственные машины. Машиналар гел ватылды, чокыр арты чокыр иде. Хәзер бу юллардан җырлап йөрибез. Быел план нигезендә 7 җир асты кишүенә ремонт үткәрелде. Бу исемлектә Сидоровка бистәсендә кишү бөтенләй юк иде. Аның начар торышы хакында сюжет күрсәтелгәннән соң биредә төзекләндерү эшләре башланды. Хәзер кишү КАМАЗ һәм шәһәр тормышы турында музей дияргә була. Что вот было до того, как вот здесь сделали, да? Шундый матур кишү безнең хәзер үтеп барганда шәһәр тарихы белән танышасың. Безнең оныклар өчен дә бу бик файдалы. Һәм иң яңа мисалларның берсе, берничә көнлек шәһәрдәшебез Вячеслав Груздев безгә коммуналчыларның битарафлыгыннан зарланып шылтыратты. Панельләр арасындагы ярыкларны ямамыйлар. Фатир аша үтәли җил йөри диде ул. Безнең иҗат төркеме ярдәме белән бүген пенсионерның өендә җылы. На второй день приехали. Икенче көнне килделәр. 7 һәм 8 подъездларны да эшләделәр. Нибары 1 сәгатьлек эш иде югыйсә. Әлбәттә, Койнар Илемтә ярдәмендә проблемаларны хәл ителү яхшы. Тик шәһәрдәшләр белән аралашканнан соң еш кына түрәләргә бер сорау бирәсе килә. Проблемага журналистлар игътибар итмәсә, мәсьәләне хәл итү авыр идеме икән? Эсенханова, Константин Величко, Андрей Речев, Яңалыклар. Комсомол безне бары тик яхшылыкка гына өйрәтте. Шәһәрдәшләр шулай ди. Энергетик мәдәният сараенда алар оешма туган көнне билгеләп үтте. Бәйрәмдә элекке комсомоллар белән Эсенханова очрашты. Киләсе атнадан көзге каникуллар. Ялларны ничек итеп файдалы һәм күңелле үткәрергә хәбәрчебез билде. Дустым алып килде. Миңа монда бик ошый. Татар эстрадасы йолдызлары халыкка якыная. Күңел радиосы шәһәрдәшләр һәм кунаклар өчен татарча дискотека оештырды. Мужской вокальный ансамбль «Антем» открывает новый творческий сезон. В составе ансамбля профессиональные музыканты с консерваторским образованием, лауреаты международных конкурсов и участники музыкальных проектов Санкт-Петербурга. 3 ноября в 18:30. Органный зал. Культуру в массы. Массы у тебя хватает, а культуру теперь где взять? Корпорации Центр и Селдом сбили цены ниже плинтуса. Например, большой телевизор за 14 990, а диван Тадеуш всего за 10 900. Чё засмотрелся? На культуру переключай. С профессиональными праздниками. С Новым годом, днем рождения или свадебным торжеством. По поводу и без повода. Поздравляйте своих коллег или близких на телеканале Челны ТВ. Бегущая строка всего 160 рублей слова. 40 трансляций в день. Прием объявлений по телефону 56 15 09. Поздравить повод всегда найдется. Оля, а что у нас там с рекламой? Даем, как обычно. Вот в прошлом месяце на 25 тысяч разместили. Так я не понял. А что так продаж-то мало? Столько денег вкладываем, а выхлопа-то и нет. Одни убытки. Все еще даете рекламу, как обычно? По старинке? А потом удивляетесь, почему эффекта нет? А могли бы заказать видеоролик у профессионалов.
и транслировать его на любом телеканале. Студия производства видео и аудиорекламы «Челны ТВ». Оперативно, качественно, профессионально. Яңалқар чаралышын дәвам итәбез. Сезнең белән эфирда Рузиль Мингалимов. Россиянең укучылар хәрәкәте Владимир Путин кичә шул исемдәге балалар яшүсмерләр оешмасы төзү турында карарга кул куйды. Күпләр инде аның комсомол туган көне белән туры килүен билгеләргә дә өлгерде. Моннан 97 ел элек Советлар Союзында 29 октябрь көнне яшьләрнең Коммунистлар союзы, ягъни комсомол оештырыла. Безнең өчен ул тормыш маягы булды ди бүген элеккеге комсомоллар. Энергетик мәдәният сараенда оешма туган көнне зурлап билгеләп үттеләр. Анда хәбәрчебез Лейсан Ханова булып кайтты. Бүген инде алар тормыш тәҗрибәсенә бай төрлесен кичергән кешеләр, тик шулай да үзләреннән рухи бердәмлек, эчке көч ташып тора. Энергетик мәдәният сараена элекке комсомоллар җыелды. Заманында алар туган җирләреннән кубарылып, илнең төрле почмакларыннан КАМАЗ төзелешенә килүчеләр. Чалы рекордлы кыска вакыт эчендә төзелде. Монда комсомолларның хезмәте бәяләп бетергесез. Комсомолның бүтән кодексларында нәрсә язылган иде? Без тормышта матур итеп яшәргә тиеш, бай итеп, хезмәт сөеп, һәм үзебездән калган кешеләргә шушы яхшылыкны бирергә тиешбез. Комсомол безнең менә партия биткәннән соң комсомол да бетте дип уйладылар. Ләкин менә безнең йөрәкләрдәге утны сүндереп булмый аны. 1990-99 елларда Чаллы җитәкчесе булып эшләгән Рәфкать Алтынбаев бәйрәмгә Мәскәүдән махсус кайткан. Комсомол тормышындагы барлык этапларны да үттем. Ул чордагы тәҗрибә бүген дә булыша ди ул. Яшем тулгач, комсомолга керәйек, аннары үзебезчә тырыштык инде комсомоллар арасында ничектер күренекле булырга, ничектер файдалы булырга. Без күп нәрсәгә комсомолда өйрәндек. Комсомол безне күп нәрсә өйрәтте. Дөресен әйткәндә, тормышыбызда бик зур файда, бик зур нәтиҗәләргә ирештек. Ул комсомол аркасында дөресен әйткәндә. Комсомол безне бары тик яхшылыкка гына өйрәтте. Шәһәрдәшләр шулай ди. Кичәнең үз традицияләрдә барлыкка килергә өлгергән. Һәр вакыт комсомол оешмаларын барлыйлар. Һәр кем басып бер-берсен сәламли. Аннары ул чорның җырлары китә. Артистларга кушылып бөтен зал җырлады. Элекке комсомол җырларын бүгенгедә яхшы хәтерләүчеләрнең берсе бүгенге көндә Ярчалы социаль педагогия технологияләре һәм ресурслары институты ректоры булып эшләүче Фәрүзә Мустафина. Ул Чаллы яшьләре үзәгендә кайнаган кеше. 1976-79 елларда комсомол секретаре булып эшләгән. Комсомоллар өчен намус, бурыч, җаваплылык дигән төшенчәләр беренче урында иде ди ул. Хәзерге заманда мәсәлән воскресникны үткәрү өчен аңлатырга кирәк. Кем анда эшен эшләп бетермәгән, ни өчен воскресникка барырга кирәк? Аның өчен ял буламы, акча буламы? Шуңа күрә ул замананың мөхите, ул замананың кешеләре әлбәттә икенчеләре иде. Кызганычка каршы ул мөхит кайталыр микән кире? Комсомол туган көнне аның 100 еллыгына кадәр билгеләп үтәчәкбез. Оештыручылар шулай ди. Бу көн алар өчен яшьлекләре белән очрашу дигән сүз. Элекке комсомоллар бүген дә актив, максатчан һәм яшь күңелле, алардан ирексездән энергия аласың. Ләкин шунысы кызганыч, бүгенге көндә яшьләрне берләштереп тордай комсомолда оешма юк. Дөрес хәл үзгәрер дигән өмет чаткысы бар. Нәкъ комсомол туган көнне Владимир Путин Россиянең укучылар хәрәкәте оешмасын булдыру турында карарга кул куйды. Яңа оешма яшь буында патриотлык хисе тәрбияләү, аларны социаль тормышка әзерләү максатын беренче урынга куячак. Лейсан Ханова, Илназ Тимербаев, яңалыклар. 2 ноябрьдән укучыларның көзге каникуллары башлана. Ялларны ничек күңелле һәм файдалы уздырырга шәһәрдә узачак чаралар турында хәбәрчебез материалында. Чаллы дельфинарийна Пипа һәм Капитон исемле диңгез арысланнары килгән. Аларның һәрберсенә 7 яшь. Бары тик диңгез продуктлары белән генә тукланалар. Арысланнар көненә 7-15 килограмм ризык ашый. Хәзер артистлар яңа программа әзерләү белән мәшгуль. Ноябрьдән аларны шәһәрдәшләргә һәм килгән кунакларга тәкъдим итәчәк. Хорошо слышат ластоногие. Китообразные, они находятся в воде, и они бывают голос почти не слышат. Диңгез арысланнары суда тавышны яхшы ишетә. Аларга төрле интонация белән төрле командалар биреп була.
була. Шәһәр тарихы музейында да укучылар өчен кызыклы программа әзерлиләр. Мастер-класслар, экскурсиялар узачак. Иң мавыктыргыч чара 3 ноябрьдә була. Бирдә сәнгать төне узачак. Чара төнге 10-га кадәр дәвам итәчәк. Кунакларны кайнар камыр ризыклары белән дә сыйлаячаклар. Всероссийская акция «Ночь искусства». Сәнгать төне акциясе бөтен Россия күләмендә 3-нче ел үткәрелә. Кунакларга ошый. Чаллыда быел акция 2-нче тапкыр узачак. Курчак театры яңа иҗат сезонын узган атнада ачты. Актерлар балалар өчен кызыклы әсәрләр тәкъдим итәчәк. В каникулярное время по будням. Каникул вакытында укучылар өчен Гали Баба исемле яңа спектакль куябыз. Әти-әниләрне дә театрга чакырабыз. Чаллы Татар драма театрда яшь тамашачыларга спектакльләр әзерләде. Бер атна дәвамында Тылсымлы чәчәк, Светофория һәм Урман әкияте тамашалары куелачак. Барысы да рус телендә. Оештыручылар әйтүенчә, татар телендә балалар спектакльләренә сорау юк икән. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Андрей Рачеев, яңалыклар. Атна уртасы булуга карамастан, Күңел радиосы шәһәрдәшләр һәм кунаклар өчен татарча дискотека уздырды. Ул кичә Open City ресторан кунакханәсендә узды. Күңелле кичәдә караоке, уен бәйгеләр дә оештырылды. Дискотеканы Күңел радиосы диджейлары алып барды. Чарада шулай ук шәһәрнең һәм республиканың танылган артистлары да катнашты. Кичәне махсус Казаннан килгән кунаклар Рамазанов гаиләсе ачып җибәрде. Бул үземә генә хитен Зинирә һәм Ризат 3 тапкыр башкарды. Моннан тыш дискотекада Илнур Гомәров, Артур Маузер-Сакс, Гүзәл Хакимуллина да кунакларның күңелен ачты. Татарча барыбер хотелось бы. Менә моңа хәтле бик нык теләк зур иде. Татарча дискотекаларны эзләп биттек инде без. Менә бүген бик нык шат булдык, что без көненә туры килдек. Монда килгән бүгенге артистларны бик нык яратабыз. Миңа монда дустым алып килде. Миңа монда бик ошый. Чөнки монда татарча музыка, егетләр белән танышырга да мөмкин. Күңел радионың рекламасыннан ишеттек. Бик ошады, беренче тапкыр. Тагын килергә җыенабыз. Рәхмәт оештыручыларга. Мондай проект башлауга мин бик шатмын. Күңелгә бик зур рәхмәт. Чөнки безнең өйдә көне буе күңел җырлый. Кайдыр кич белән чыккач та шундый атмосфераны дәвам итәсе килә дип әйтәсем килә. Монда миңа бик ошады. Спиртлы эчемлекләр эчмиләр, тартмыйлар. Барысы да шундый өйдәге сыман күңелле матур кичәдә утырган кебек. Кичә Open City кунакханә ресторанында узды. Бинада дискотека уздыру өчен барлык уңайлыклар тудырылган. Кунакларга тәмле ризыклар да тәкъдим ителде. Кунакханә дискотекага килүчеләр арасында бүләкләр дә уйнатты. Бильярдка сертификат алкышлар. Дискотека караоке булу белән дә аерылып торды. Кунаклар күмәкләшеп татарча җырлар башкарды. Киләчәктә дә без бу дискотекаларыбызны, татар дискотекаларын алга таба да оештырырбыз. Нәкъ шушы Open City күңел ачусәге, ягъни шушы нәкъ шәһәребезнең кыл уртасында урнашкан рестораныбызга рәхим итегез, хөрмәтле шәһәрдәшләребез. 5 ноябрь кичке сәгать 9-да Open City'да Хуабат татарча дискотека. Нинди йолдызлы кунаклар булачагын һичшиксез Күңел радиосы аша хәбәр итәчәкләр. Гүзәл Шихапов, Андрей Рачеев, яңалыклар. Чаллы хоккей клубы Самара шәһәреннән Комета командасы белән очрашты. Уеннар Яшьләр хоккей лигасы беренчелеге кысаларында узды. Ләкин алар җанатарлар күңелендә якты истәлек калдыра алмады. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Беренче матч Чаллы командасы өчен шактый уңышлы башланды. Хуҗалар кунаклар капкасына 3 тапкыр алка кертте. Икенче көнне шәһәрдәшләр алдына Комета командасы чыкты. Моны җирле хоккейчылар да көтмәгән иде. Хуҗаларга икенче тәнәфескә Кометага җиңелеп китәргә туры килде. Ә инде уенның 3нче өлешенә бөтенләй яңа уенчылар чыкты. Нәтиҗәдә 3-2 сәбәп белән Чаллы хоккейчылары җиңү яулады. Партнеры помогают. Партнерлар да булыш. Самара командасы белән инде күптәннән уйныйбыз. Һәр уен саен алар да бездә камилләшергә тиеш. Потенциальный лидер Комета тоже. Комета инде күптәннән уйный торган көчле команда санала. Әмма безнең дә әзерлегебез бушка китмәде. Ахырда без яхшы уен күрсәтә алдык. Кометаны 2 тапкыр җиңү исәбенә Чаллы хоккейчылары Восток таблицасының 3нче баскычында урын алды. Лесенханова, Константин Величко, яңалыклар. Һәм игътибарыгызга соңгы мәгълүмат. Иртәгә дә шәһәрдә ярминкәләр узачак. Ләкин алар гадәттәгечә 4 турында түгел, 3 ноктада гына оештырыла. Кулай бәядән сыйфатлы азык-төлек кышка яшелчә, җиләк-җимеш алырга теләүчеләрне Южный агросәнәгать паркында һәм Галиәскәр Камал бульварында, Сарман трактында көтәләр. Биредә фермерлар, җирле җитештерүчеләр үз продукцияләрен тәкъдим итәчәк. Ә инде Шамил Усманов урамында бу атнада ярминкә булмаячак.
Біздің яңалықларны tvchilni.ru рәсми түркімінде қоры аласыз. 14 сағатта күн яңалықлары эфирға шыға. Күн дәуамында шулай республика, ил, дүния хабарлары белән көңіл радио таныштыра һәм яхшы кәйф бүләк ите. Сіз яңалықлар чыгарылышын қарадыңыз, исән емин булыгыз.